Гадәттә шулай була бит инде. Мен бала башта белә, дөньяда кыш бабай бар икәнен, аннары кемнеңдер кыш бабай булып киенеп йөргәнен. Минем киресенчә булды. Мине кичкенә чакта абыйларның яңа елына алып бардылар. Шунда бер зур сакаллы, кызыл киемле кеше йөри. Миңа төртеп күрсәттеләр. Менә бу Иван абыең. Мин карыйм. Мен әйтәм, шушы кеше Иван абый икән. Гаҗәбрәк тоелды инде, чөнки ул бит инде башка кешеләргә охшамаган. Аннары күпмедер вакытлар узгач, миңа әйтәләр, менә шул Иван абыең, ул кыш бабай. Мин әйтәм, кем соң ул кыш бабай? Менә ул бүләкләр бирә яңа ел алдыннан. Мин әйтәм, соң Иван абый бит инде ул, бүләкләр бирмәде бит. Кайбер балаларга кыш бабайның чын булмавына ышануы читен булган кебек, миңа Иван абыйның кыш бабай булуына ышануы читен булды. Чөнки мин кабул иткән идем, менә шушындый ак сакаллы, кызыл киемле, зур гәүдәле, юан тавышлы кеше ул Иван абый. Нигә кыш бабай булсын инде? Ул бит инде Иван абый. Әле кайсыдыр балалар кыш бабайга ышанган вакытта да мин кире агитация алып барган идем алар арасында. Кыш бабай түгел ул, Иван абый. Кыш бабай дигән әйбер юк. Үсә төшкәч тә кыш бабай безнең өчен хәзергечә әйтсәк прикольный җан иясе иде. Безне беренчедән яңа елга әзерлиләр иде. Урышалар, безнең әзерләнәсе килми, урышалар, биргәләп талалар шунда. Шуннан бер абый сөйләгән иде инде. Яңа елда шулай әйләнеп йөргәндә кыш бабай килгән дә балалар янына. Балалар, мин сезгә бүләкләр алып килдем дип килгәндә сөйләшеп торган ике малайга, сөйләшеп торасыз дип биреп тә китеп барган буларга. Калганнарга кызык булган инде, яңа ел бүләге алганнар дип көлгәннәр булардан. Аннан соң 92нче елгы яңа ел минем күңелдә уелып калган. Кибит киштәләре буш, шулай да инде теге бәйрәм булгач кайф күтәрелә. Шулай яңа ел мәктәптә чыкты кыш бабай, ерактан килгәнлеген әйтте, күр елдан дип анда әллә нинди әкиятләр сөйләде инде, теләкләр теләде, биеп күрсәтте, тамаша кылды. Кызык өчен генә булса да капчыгыннан бер конфет прәннек алып бирмәде. Тик саран булып чыкты кыш бабаймы? Ул чыгып киткәч, берничә укучы аңа ярып икенче бүлмәгә чыктык. Кыш бабайыбыз чүпрәккә төренеп, теге матур, тәти сүзләр сөйләп йөрүдән арган иде инде. Иң элек теге сакалын булай йолкып атты, авызына кергән җоннарны төкерде, тфу-тфу килеп, капчыгын тотып бәрде. Капчык сикереп куйды, туп шикелле. Без карадык, içinde бүләкләр бөтенләй юк. Мамык тутырып чыккан икән кыш бабай. Илдә кризис, тик кыш бабайны да читләтеп үтмәгән. Ул вакытта дәүләт башындагылар берни бирмичә теге матур сүзләр сөйләп утырган кебек кыш бабайыбыз да бүләк бирмичә изге теләкләр теләп йөргә генә күчкән икән. Мин шулай дип 98нче елда Татарстан яшьләр гәзитенә дә язган идем. Дөнья булай барса, тагын пәйда булыр әле юмарт исемен күтәреп йөрүче, тәмле телле алдакчы саран кыш бабайлар дип. Сезнең яңа елга бәйле нинди истәлекләрегез бар? Языгыз әле.